Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Арифуллина Раифә Исхак кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 64 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Шамил, балалары Ринат, килене Надия, оныклары Камила, Илнур, кызы Гүзәл, кияве Николай, оныклары Артем, Амалия, энесе Шәүкәт, тормыш иптәше Алсу, абылары Рөстәм һәм Равил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомерен намуслы эшкә багышлаган әниебезне авылда белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр дә юктыр. Алтын куллы тегүче булып та, колхозда авыр эштә дә хезмәт куйды ул. Бүгенге көндә лаеклы ялда булып, бар туган дуслары белән аралашып, читтә яшәгән балалыкларын көтеп, зарыгып, җылы каршы алып, озатып, матур гомер кичерә. Яраткан кешебезнең бу дөньяда төп вазифасы гаилә учагы саклау булды. Ул бик тыйнак хатын да, үлеп ярата белгән әни дә, сөекле әбекәй дә, төпле карашлы кайнана да инде. Хатын кызны нинди икәнен белергә теләсәң, аның яшәгән тирәсенә карарга кушалар. Шуңа безнең алтыныбызның күңеле дә бакчасындагы искән хуш исле төрле гөлләргә күмелгән гөл бакчасыман. Безнең өчен бүтән андый кешеләр юк дисәк, дөрес булыр. Яраткан хатыным, синең бүген туган көнең. Мин бүген синең янәшәңдә булуыңа бик шатмын. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге кырган уябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә, зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син, түзем җанга сыя барысы да. Тигез картлык, балаларның бәхете, өмет булып көтә каршыда. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, бүген синең туган көнең дип төрле татлы һәм җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Бит артыннан бит кәгазьләр язып сыздык, боздык, әйтергә тиешле сүзләр бик аз шикелле тоелды. Әнкәебез, үзебез дә инде олыгаеп җиттек, хәтта үз балаларыбыз да бар. Тик без һаман синең җылы канатың астыннан чыкмыйча сабый булып яшисебез килә. Аллага шөкер, яннарыбызда һәрчак син идең. Газизыбыз безнең, йөрәгебез түрендә иң зур урынны алган әниебез. Рәхмәт әйтәбез туган көнеңдә барысы өчен дә. Тәгәри күзебездән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әниебезнең туган көне, яшьләребез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак, искә төшә әнкәй назы, бәхет тулы балачак. Әниебезнең кадерләрен яшибез без нык белеп, язсын иде бәгыркәем озак яшәргә көлеп. Әбекәйнең җылы кулларында шул кадәрле назы бөркелә. Оныклары бүген аңа карап гүзәл бәйрәменә сөенә. Тормышыңа синең сокланырлык, үрнәк алып синнән яшибез. Әле ярый анда әбекәебез, кадерлебез, син бар бит дибез. Кадерле туганыбыз, ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез-чиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле туганнар бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, саклаучыбыз да, яклаучыбыз да. Мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә бер-беребезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән-беребез, син бит безгә бик кирәк. Җан тартмаса кан тарта дип, юкка гына әйтмиләр. Авыр чакта туган килә, ятлар ярдәм итмиләр. Туганнарсыз яшәп булмый, һәр вакыт туган кирәк. Эшеңдә дә, ашыңда да туганың килә теләп. Дустыңа бай дуслар кирәк, бай дусты була терәк. Туганга бер җылы сүз, ачык йөз бары кирәк. Хөрмәтле Раифә Исхаковна, бала оныкларыгыз сезнең бүгенге иртәгезне бизәп матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Без сорауларын үтәп сезне тыңларга чакырабыз.
Қадірлі кіші мәнейім сиңа, ойларымда тексин, жырларымда бетсин, тұрмышымда келесин, юлдашы миңа. Ойларымда тексин, жырларымда бетсин, тұрмышымда келесин, юлдашы миңа. Әни дейіп, сағынып күтіп, кел қайтабыз яныңа. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Әни дейіп, сағынып күтіп, кел қайтабыз яныңа. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Бізге тұрмыш бүләк етіп, жылы сөзләр белән мәктәпкә илттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тиксин өйрәттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тиксин өйрәттең. Әни дейіп, сағынып күтіп, кел қайтабыз яныңа. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Бізге ауыр шақларны да, сен көңелің білән қаршақ сезәсің. Улым қызым дейіп, барыбызны сүйіп, бар жылыңны бізге бересің. Улым қызым дейіп, барыбызны сүйіп, бар жылыңны бізге бересің. Әни дейіп, сағынып күтіп, кел қайтабыз яныңа. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Әни дейіп, сағынып күтіп, кел қайтабыз яныңа. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Шулай бірге шатланышып, яшікші тағыныда. Яшікші тағыныда.